أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итә, "Инна фатахна лака фатхан мубина" ди. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Син инде, я Расулым, җәннәтле булдың. Син уңышка ирештең. Инде Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән нәрсәләргә ирештең, ягъни тормышыңны һәр нәрсәсендә Аллаһ Тәгалә сиңа ничек вәгъдә иткән булса, шуңа җитештең ди. Һәм инде бу дөньядан китсәң дә җәннәтле буласың, бөтен гөнаһларың бернинди гөнаһсыз, чөнки пәйгамбәрләр гөнаһсыз, мәгъсум. Һәм инде бөтен вәгъдә ителгән, хәтта нәрсә теләгән булса, бөтенесенә ирештең ди. Фәтех кылынды, кире үзеңнең ватаныңа кайттың. Мәккә фәтех кылынды. Шулай ук инде мөмин мөселманнарның күңеленә шушы пот дигән потка табыну мәсьәләләреннән фәтех кылынды, җиңде, Аллаһ Тәгалә ачты, сиңа бер җиңеллек бирде. Шулай ук инде мөмин мөселманнарга да шушы ислам килүе белән Аллаһ Субхану Тәгалә җиңдегез ди, ягъни җәннәтле булдыгыз. Ислам динендә булуыгыз белән Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирештегез ди. Кад әфләхәл мөминун. Инде тәхкыйк, ягъни чын-чыннан мөмин мөселманнар Аллаһ Тәгаләгә иман китергән, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә тырышкан, харамнардан качып, хәләлләргә омтылып яшәгән мөмин мөселманнар ифлах булдылар. Ягъни җәннәтлек булдылар. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын һәм мәхәббәтенә ирештеләр. Әлхәмдулиллаһ. Аллаһ Тәгалә бу мәсьәләдә, ягъни кат-кат Пәйгамбәрбез саллаллаһу белгертеп әйтә, Аллаһ Тәгаләнең берлеген, барлыгын югары дәрәҗәгә байрак иттереп күтәреп, кешенең күңелендә булган һәм тирә-юнендә булган бөтен потлардан Дөнья, кеше, кешелек дөньясын арындырып, шушылай Аллаһ Субхана Тәгалә үзенә якынайтуы җәннәтле кылды, фәтихлек, ягъни ифлах кылды, шушы ягъни җәннәтле булды, риза булды дигәнен белгертә. Инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирештегез. Әгәр дә ихластан Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген үзегездә икрар кылсагыз, ягъни үзегездә ныгытып куйсагыз күңелегезгә, Һәм инде әгәр дә шул юл буенча яшәргә тырышасыз икән, Аллаһ Тәгалә сездән риза булды. Ачты сезгә, уңышка җиткерде, җәннәтле кылды. Бу дөньяда да бәрәкәтегез була, киләсе дөньяда да Аллаһ Субхана Тәгалә уңышка ирештерә ди. Шушыларны яулау өчен, шушы аятларга туры китерер өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу тулы бер гомер яшәде. Белүебезчә, 40 яшенә кадәр Мөхәммәд Әмин булды. Бернинди ялганда тотылмады, бернинди явызлыкларда тотылмады, бернинди бозыклыкларга керешмәде. 40 яшенә кадәре Аллаһ Субхана Тәгалә саклады да 40 яшендә шушы чиста булган, пак булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу күңеленә үзенең сүзен иң беренчесен ирештерде, җиткерде. Ягъни өйрән, укы диде. Аллаһ Тәгаләнең исеме белән укы. Кешеләргә җиткер. Аллаһ Тәгаләнең сүзен җиткер. Икра бисми раббикәлләзи халак. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда сине булдырган, сине бер тамчыдан бар кылган Аллаһ Тәгаләнең исеме белән шушы Аллаһ Тәгаләдән килгән сүзне кешеләргә җиткер, укы, бөтен потлардан арындыр. Кешенең иң беренче пот дигән төшенчәсе, табына торган нәрсәсе, ул да булса мин-минлеге һәм нәфсесе. Иң куркыныч. Нәфсесе шул кадәр куркыныч ки, мин-минлек дигән төшенчәне китереп чыгара һәм шушы мин-минлеге аркасында адәм баласы иблис ләгънәтуллаһи галәйһи дәрәҗәсенә чыга. Нәфсе аркасында кеше төрле-төрле нәрсәләргә табына башлый. Төрле-төрле нәрсәләргә, ягъни бер фикергә, яки бер җиңеллек эзли. Ягъни җиңеллек эзләве ничек? Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә дога кылып, Аллаһ Тәгаләдән бер нәрсә өметләнә. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләне күрмәгәнгә күрә, Аллаһ Тәгалә кайда икәнлегне аңламаганга күрә, күңелендә Аллаһ Тәгалә булмаганга күрә үзенә бер тыштан күренә торган бер нәрсә булдыра. Шуңа карап, шуңа табына башлый, шуннан сорый башлый. Муса галәйһиссәламнең кавымы да Аллаһ Тәгаләдән вахи килгәч, Бәни Исраилне Мисырдан коткаргач, Мисыр фиргавен явызлыгыннан коткаргач, чүлдә йөргән баш вакытта бер кабиләнең курчакка, ягъни курчаклар потлар ясап, шул нидер чүпрәктән нәрсәдән ясаган бер потка табынганнарын э, күрәләр дә һәм я Муса диләр. Безгә дә шушындый бер җиңел генә сорый торган, күз алдында була торган бер нәрсә, бер Алла, бер илаһ булдыр инде ди. Сез, валлаһи, наданнар, мин шайтаннан сыенган кебек, Аллаһ Тәгаләнең канаты астына сезнең наданлыгыгыздан сыенам, ди. Ягъни нәфселәренә җиңеллек эзләү. Нәфселәренә җиңеллек эзли-эзли кеше үзен башка кешеләрдән өстен күрә башлый. Ул шул ук бер ниндидер э, пот дип әйтик. Үзен кешедән өстен күрү, үзен үзе мин-минлеге аркасында кешедән өстен күрү, үзенә үзе табына башлый. Мин белүчерәк, мин аңлаучырак, мин матуррак, мин баерак, мин көчлерәк дигән төшенчә килеп чыга һәм үзенә үзе табынган була. Бу да Аллаһ Тәгаләгә бер тиңдәш кушу була. Шушылардан арындыра. Ягъни тышкы бер потлар да бар, эчке бер потлар да бар. Аллаһ Субхана Тәгалә шулардан котылуны кад әфләхәл муъминун ди. Иман китергәннән соң, Аллаһ Тәгаләне таныганнан соң котылды. Уңышка иреште. Инна фатахна лака фатхан мубина, ягъни без сиңа хакыйкый бер җиңү, бер уңыш бирдек, я Расулулла. Һәм әйт, сөйлә өммәтеңә дә, аларга да шушындый уңыш бирдек. Нәрсә эшләсәләр, ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләне эзләп табып, Аллаһ Тәгаләне танысалар. Пәйгамбәребез саллаллаһу әнә әйтә, Мән гарафа нәфсәһу, гарафа раббаһу ди. Син нәфесеңне нәфс икәнлегеңне танырга тиеш. Нәфес синең бер дошманың икәнлекне танырга тиеш. Син үзеңне кол икәнлегеңне белергә тиеш. Нәфес дигән төшенчә үзең дигән сүз дә бара биредә. Нәфес дигән төшенчәгә дә туры килә. Син шушыны танысаң, үзеңнең кол икәнлегеңне, үзең Алла Тәгаләнең колы икәнлегеңне танып, син бер нәрсәгә дә тормый торган, бер җүнсез бер юк кына Алла Тәгалә балчыктан бар кылган, аннан соң балчыктан соң бер тамчы судан бар кылган бер мәхлук җан иясе икәнлегеңне таный башласаң, Алла Тәгалә сине ризыкландыручы, дөньяда яшәтүче, бу дөньяда сине дәрәҗәләргә күтәрүче, дөньяда дәрәҗәләреңне алучы, исәнлекне бирүче, яшьлекне, картлыкны бирүче, бу дөньядан алып та китеп, каршына бастырып хөкем итүче икәнлекне аңлый башласаң, шушы вакытта Алла Тәгаләне таныган буласың. Шул вакытта әнә Алла Тәгаләнең уңышына ирешкән буласың, Аллаһ Тәгаләнең хозурында Пәйгамбәребез саллаллаһу белән мәҗлестәш булып, иншалла, Аллаһ Тәгаләнең йөзен күреп хозурланып утыручылардан булырсың, җәннәтел әгъләдә дигән сүзне белгертә. Ягъни менә бу игътикад була, бу иман була, бу хакыйкый иман була. Үзеңне тану, үзеңне таныганнан соң Аллаһ Тәгаләне тану һәм бөтен булган Пычраклыклардан арыну. Менә шуны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи үзенең тормышы белән безгә күрсәтеп өйрәтте һәм шуннан сорала, ныклап сөннәткә ябышыгыз ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи итагать иткән кеше Аллаһ Тәгаләгә итагать иткән була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи иман китергән кеше Аллаһ Тәгаләгә иман китергән була. Киресенчә дә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәтен тотмаган, итагать итмәгән, анардан качкан кеше Аллаһ Тәгаләдән җәяүли качкан бер мәхлук була. Алла сакласын. Я Раббым, һәммәбезгә дә син риза булган, синең сөекле тугры колларың булып бу дөньяда яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә вәгъдә иткән җәннәтел әгъләдә Мөхәммәд саллаллаһу белән бергә мәҗлестәш булып, шушылай бергәләшеп, синең йөзеңне, дидарыңны күреп хозурланып мәңгелектә булуыбызны насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.